Бүгін Қазанда шимбе күнне 4 кіші зиян көрген аварияның сәбәпләрен ашыклауны дәвам иттеләр. Авария китереп чыгарган егеткә карата суд медицина экспертизасы да уздырыла. Автомобиль бер кайда да теркәлмәгән булганлыктан, аның кемнеке булуын әле ачыклый алмаганнар. Машина йөртүче бер юлы 7 кагыйдәне бузган һәм бу очракта кешеләрнең үлмәве мөгъҗизага тиң. Исегезгә төшерәбез, чит ил машинасы белән идарә итүче 25 яшьлек егет җәяүләр юлыннан чыгып баручы бер төркем кешене бәрдергән иде. Ул көнне дә светофорның яшел уты кабынуга халык җәяүлеләр кичүе буенча урамның икенче ягына чыга башлый. Әмма кайберләре юлның яртысына җитәргә дә өлгерми. Югары тизлектә килгән машина аларны менә шушында җәяүлеләр кичүенең капуртасында бәрдерә. Бу хәл видео күзәтү камераларына эләгән. Әмҗәлилов урамыннан шәһәр үзәгенә таба барган BMW автомобиле кызыл төскә туктарга җыенмаганда бугай. Юлның ул өлешендә ике якка хәрәкәт итә торган полосалар арасында чыгып өлгермәсәң көтеп тора торган утраучык бар. Автомобиль шуның читенә бәрелеп, юл уңаеннан җәяүлеләрне бәрдереп, тагын берничә метр шуышып барып туктый. На наших глазах BMW X6 врезалась вон в тот столб, сделала переворот. Там просто она ехала, просто когда перевернулась, тут два человека сбила, тут одну девушку сбила. В 21:35. Кичке 10 йортада тиешенчә теркәлү узмаган BMW автомобилен йөртүче светофорның кызыл төсенә чыгып, башта урам корылмасын бәрдертә, аннары автомобиль яны белән хәрәкәтләнеп, тагын 3 кешенең өстенә менә. Иң зур зыян күрүче 20 яшьлек кызны шунда ук ашыгыч ярдәм машинасында алып китәләр. Ул бүген дә хастаханәдә. Поступила молодая женщина с травмами после ДТП. Аның баш сөяге имгәнгән, баш миенә зыян килгән дип фаразлана. Төрле тән җәрәхәтләре алган. Хәзер хәле уртача авырлыкта, барлык медицина ярдәме күрсәтелә. Без ачыклаганча, автомобиль йөртүченең иң башы сынган. Ул исерек килеш рульгә утырган булырга мөмкин дип фаразлана. Моны экспертиза ачыклаячак. Шунысы билгеле, Ершов урамындагы камералардан күренгәнчә, ул тизлекне тиешле күрсәткечләрдән арттырмаган диләр. Шулай да тәрәзәләрендә тонировка була. Шаһитлар сүзенә караганда, светофорның яшелдән кызылга күчү мизгелендә чыгып өлгерәм дип уйлаган. Машинадан чыккач ул качырга җыена, димәк, җаваплылыктан качырга теләгән. Үзем еш кына күрәм, кызыл светофорга бик ашыгалар, чыгалар. Үзем әкренәк йөрергә тырышам. Знакта 40 язылган булса да, мин 20 белән барырга тырышам. Безответственность водителя. Автомобиль йөртүчеләрнең җавапсызлыгы бу. Эшкән килештә рульгә утыралар, башка нәрсәләр кулланып та баш эшләмәү инде бу. Минем үземнең дә кичкенә балам бар. Һәр вакыт юлга чыкканда, пешеходный переходларда булса да, мен әйтәм, якларга кара. Чөнки машина опасный объект. Туктатып булмый. Авария китереп чыгарган автомобиль моңа кадәр Санкт-Петербургта теркәлгән булган. Тик былтыр октябрьдә исәптән төшерелгән. Шул көннән бирле яңа хуҗа теркәлмичә генә Россия һәм Татарстан трассалары буйлап йөргән. Безнең республика камераларына ул 7 февральдә эләгән. Машинаның чын хуҗасы да, соңгы йөртүчеләре дә әлегә билгесез. Рульдәге егет сорау алу вакытында машинаны танышларыннан алып тордым дигән. За рулем этого автомобиля был 25-летний уроженец республики Башкортостан. Автомобиль белән Башкортстан республикасында туган 25 яшьлек егет идарә иткән. Ул Казанда вакытлыча фатир ялап яшәгән. Машина йөртү тәҗрибәсе 7 ел. Соңгы 1 елда тизлекне арттыруга бәйле 6 кагыйдә бозу очрагы теркәлгән. У данного водителя 6 правонарушений. Хәзер административ тикшерү бара. Суд медицина экспертизасы уздырыла. Нинди зыян китерелүенә карап, карар кабул ителәчәк. Әлегә ул автомобиль белән документсыз идарә иткән һәм кызыл төскә чыккан өчен машина йөртү хукукыннан мәхрүм ителәчәк. Штраф салачаклар. Привлечение автолюбителей к ответственности за выезд на запрещающий сигнал светофора. Светофорның кызыл төсенә чыгып киткән өчен 1000 сум штраф каралган. Кабат чыккан очракта 5000 сум салалар яки таныклыкны алалар. Тик моның өчен кабат кагыйдә бозганны дәлилләргә кирәк. Гомумән автомобиль йөртүчеләр административ хокук бозу кодексын җаваплылык чарасы дип түгел, прайс дип кабул итә. Ягъни һәр кагыйдә бозуның үз хакы бар. Кем өчендер 1000 сум зур акча, кемгәдер вак тиек. Для кого-то это совсем незначительно, для кого-то это очень даже значительно. Бу Казан юлларында светофорның кызыл төсенә чыгып китеп җәяүлеләрне бәрдерүнең беренчесе түгел. Гыйнварда гына 16 очрак теркәлгән. Ел башында шул ук Николай Ершов урамында хатын-кыз белән баланы бәрдергәннәр иде. Рания Абдрахманова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.